Исәнмесез, дуслар. Еш кына үй мәшәкатьләренә чумып, балаларыбызга вакыт тапмыйбыз. Дөнья куабыз. Белгечләр әйтүенчә, хөкүмәт эшендәге ата-аналарның үз балаларына бары тик көнгә 42 минут кына вакыты кала икән. Калган 11 сәгате җыштыруга, ашарга, пешерүгә, кибетләргә һәм башкаларга китә. Алда әйтелгән соннарны искә алып, әйдәгез балаларыбызга игътибарлы булыйк. Бигрәк тә укулар алдыннан. Күпләребезнең сабыйлары, җимешләре быел беренче тапкыр бакчага, мәктәпкә бара. Аларга аерата игътибарлы булырга кирәк. Иртәгә сара мәктәпкә бара, карайсың аның сумкасына кара, әлбасы да бар. Кызым, шигырьләреңне укыйсың, әйме? Безнең Гадилә мәктәпкә бара, карайсың аның сумкасын кара дип әйтеп була бит, әйме? Син дә мәктәпкә барасың. Әйдә, тагын бер тапкыр телефонны киеп карыйк әле. Әйдә. Апаны калайык. Апа укырга бара бит безне. Әйдә, кызым. Матурма. Матур, кызым, матур. Әйбәт кенә укырга, 4-5 алырга язсын, сиңа сәламәт булырга язсын, әйме? Сумкаларың бигрәк авыр инде. Кызым, мәктәпкә әзерләнеп биттек инде, әмма хәзер син өстеңне алыштыр, һәм без синең белән мәктәптән кайткач син нәрсә эшләячәксең, шуны өйрәнеп бетерәбез, яме? Киеп чыктың, Гадилә, менә син мәктәптән кайттың ди, уже 2 сентябрь яки 3 сентябрь, әйме? Һәм син мәктәптән кайткач без өйдә булмасак, ашысын киячәк, әйме? Ә син нәрсә ашар идең? Әйдә, мин сиңа салат, бутерброд, әйме? Әйдә, без син белән бутербродны ничек ясарга икәнен тиз генә өйрәнәбез, яме? Башта колбасаны, яме? Менә син бутербродларың булды, әйме, Гадилә? Менә моны микроволновкага куйсаң, ул еще да тәмлерәк булачак. Әйдә, куялы тарелкага. Әйдә, ал тарелкаңа. Син хуҗабикә, син үзең генә кухняда ди хәзер, яме? Әйдә, куябыз. Молодец. Ябабыз. 1 минутка куябыз, әйме, Гадилә? Бер сан беләсең бит син? Әйдә, буралы. Вот. Молодец. Бер җитә безгә. Хәзер 1 минут көтәбез. Кайнар булмасын, әйдә, алай. Тәмлеме? Тәмле булырга тиешме? Нишләгән? Сырларың җибегән, ипиң йомшаган, әйме? Менә бу синең обед, төшке аш. Менә, Гадилә, хәзер син мәктәптән үзең шулай өйгә кайтып кергә тиеш буласың. Син инде олы кыз буласың, әйме, кызым? Әйме? Әгәр мин үзем сине каршыларга җитешмәсәм, Гөлшат апа да сиңа булышачак. Әмма син инде ишекләрне ничек ачарга икән беләсең. Ничек чәй ясарга, ничек үзеңә ризык әзерләргә икән беләсең, әйме? Кичә мәктәпкә әзерләнгәндә рәхәт булды, мәктәпкә тизрәк барасы килә. Анда синең яңа дуслар булачак, әйме, кызым? Әйбәт укытучы булачак синең, әйме? Анда сез укырга, язырга өйрәнәчәксез, әйбәт? Әйме? Бала дөньяга килү һәр семья өчен бик шатлыгы вакыйга. Соңыннан бала үсә башлагач, аны без бакчаларга, мәктәпкә урнаштырырга тиеш булабыз. Хәзер инде информация бик күп. Шулай да ата-ана белән бала арасында бәйләнеш ничектер үзелә бара. Һәрбер әти-әнинең буш вакыты юк. Балага ниндидер аңлату эшләре җитми. Шуңа күрә бакчага барганчы әти-әниләр балалары белән бакча турында сөйләшергә тиеш. Яңа әйбер кичкенәләрне түгел, зурларын да куркыта. Информация җитмәгәннән, ата-ананың вакыты җитмәгәннән баланың яңалыктан куркып кала. Баштан беренче, икенче көнне аңа кызык булды инде, ул аңлап тамыр җиткермәде, что балалар бакчасына йөри башлаган. Сразу кирип китте коллективка. Аннан соң инде күпмедер вакыт үткәч, ул аңлады инде, что монда, оказывается, үзенең законнары, үзенең юк, ярамый дигән сүзләр бар. Шуңа күрә аннан бераз авыррак булды. Без садикка йөри башлаганда безнең гүзәл кызым бик нык елады. Ну,
Психолог ярдәмендә без аны җиңдек. Безнең психолог та безне бик әйбәт. Ул безгә булышты, нык кына аның белән күпме шөгыльләнде, сөйләште аның белән, уйнадылар. Аннары воспитательләр дә безнең бик әйбәт, алар да нык булыштылар. Менә шул воспитательләр булганга без җиңдек бу проблеманы һәм хәзер бик теләп кенә йөрибез. Минем беренче кызым Азали. Без менә шулай садикка йөри башладык. Садикка йөргәндә әлбәттә бик авыр булды. Авыр булды, ничек әйтергә? Бик алай зур проблемалар булмады. Үзрәк җыладылар, менә калганда шулай җылыйлар. Без аларга киләбез, инде ул вакытта инде уже йөгереп килә, инде синең яныңа. Икенче көн әйтә: "Регина Валентиновна анда буламы, әнием? Анда буламы, апа, анда буламы?" Менә алар шулай әйләнәләр инде. Бакча яшеннән соң баланы инде без мәктәпкә әзерләргә тиеш. Мәктәп инде бала өчен тоже үзенә күрә бер курку булып кала. Чөнки хәзер бик күп информация. Информацияларда негативлары бик күп. Начар информациялар. Мәктәптә шулай укытучылар, мәктәптә булай дип инде ишетеп торабыз һәр даим. Шуңа да карамастан, ата-ананың монда өлеше бик зур баланы тәрбияләүдә, мәктәп белән таныштыруда. Мәктәп ул балага нәрсә бирә? Баланы кызыксындырырга кирәк. Минем тормыш иптәшем садикта эшли, воспитательница. Ул эштән арып кайта инде, дәрестән дә, потому что анда 30 бала белән кайта, ул өйдә дә тагын анарга нагрузка ясый килми, шуңа күрә мин күбесенчә үзем стималларга тырышам инде. Икебез дә өйрәтәбез. Мин үземчә өйрәтәм инде по-простому. Әнисе воспитательница күзлегеннән караганда чыгып, более профессионально өйрәтә инде. Баланы инде мәктәпкә һәм бакчага менә көне җиткәч кенә түгел, авылданрак. Һәрбер кешедә бит инде семья альбомы бар. Һәрбер кешенең үткән юлы бар, семья традициясе бар. Менә шул традицияларга таянып, кемнеңдер апасы бар, кемнеңдер абыйсы бар. Шуларның үрнәгендә баланы алдан ук 2-3 ел элек тәрбияли башласаң да таманга туры килә дип уйлыйм. Исәп буенча һәр 20нче ата-ана эш атнасында баласын бөтенләй күрми икән. Чөнки эшкә иртә китә, кайтканда инде бала йоклаган була. 30% әти-әни өйдәге вакытын телефоннан сөйләшеп һәм интернетта хат язышып уздыра икән. Менә өйгә кайтабыз да, әнием белән жал итәбез. Ничек итеп? Без жатып торабыз. Телевизор карыйбыз. Яңадан әнием жал иткәч ашарга пешерде безгә. Одан кич әтим төнне өйгә кайта. Әти телевизор карый. Әни ятып тора, мин компьютерда. Башта ял итте, диванда ятып торады, а потом ашарга пешерде. Без китәбез бакчага, а потом бакчадан өйгә кайттык. Ул такым диванда ятып торады, а потом компьютерда утырып тора. Әзерәк әтим минем белән уйный инде. Әни дә әзерәк. Нинди уен соң, нинди уен? Без догонялкада уйнайбыз. Там скакалкадан мин сикерәм. И шо ул скакалканы тота бер яктан, мин бер яктан. И шулай уйнайбыз. Авылда булдык. Без Даватиның туган көнен үткәрдек. Башкирда ял иттек. Без авылда ял иттек. Күп көндәр. Аннары без шаулага киттек. И бер көне отпуска беткәч садикка бардык. Ул көне мин беренче группага күчтем. Әтиләр пешәнгә йөрде әни белән. Әби шәбиләр карады. Бабай маллар карады. Мин пианинода уйнайм зурыскач. Магазинда буду работать. Банкта эшләячәкмен.
Şilek jiyam şilekke, devenike bulekke, ul bulekke şatlanır, mini tağın yaratır. Bulekke, bulekke, şilek jiyam şilekke. Biz әлегенән әниләребезнең төрле фикерләрен тыңлап үттек. Аңлавыбызча, әниләр эштән бик соң һәм арып кайта. Чөнки бүгенге көндә 70% хатын-кызның җилкәсендә тормыш йөге. Менә минем янымда бүген Шәриповлар гаиләсе. Кичкенә кыз Мәликәне дә, Сөембикәне дә алар тәрбияле, тәүфиклы бала итеп тәрбияләргә телиләр. Әйтегез әле, сезнең балалар тәрбияләргә вакытыгыз каламы соң? Әлбәттә инде бала үстерү, аңа тәрбия бирү, белем бирү, ата-ананың бурычы безгә инде бигрәк тә әбиебез, бабабыз булыша. Шуңа күрә инде безнең вакытыбыз күбрәк тия балаларга. Буынга дип әйтерлек инде без бергә булып яшәдек инде. Әби бабаларыбыз белән гел оралашып яшәдек. Шуңа күрә безнең балаларыбыз да инде әби бабаларының тәрбияләрен тоеп, тәрбияләрен күреп үсәләр. Менә безнең әбиебез дә, бабабыз да хош кылып кайткан кешеләр. Әбиебез безнең Мәликә бик күп дугалар өйрәтте. Бабабыз да инде гомумән акыл иясе дип әйтергә була. Нәрсә турында булса да, йолдызлар турында булсын, ул ниндидер тарихи вакыйгалар турында булсын, ул бик матур итеп сөйли белә. Шулай итеп балаларны алар да бик нык тәрбиялиләр. Мәликәнең исем булмышлары нинди? Без инде Мәликәне төрле түгәрәкләргә йөрттек. Башланып китте инде ул балалар бакчасына йөргәннән бирле. Аңа 6 яшь чагында балалар бакчасына йөргәндә ул шәһәр күләм татар кызы бәйгесенә катнашты. Шуннан киреп китте. Менә күптән түгел әбисе белән барып кайттылар алар. Топ модель по-детски исем дип исемләнгән телевизион конкурска. Ул үтте Russian Music Box телевизион каналында. Шуңа күрә аны шунда карап була иде. Бик нык ошады конкурс. San Francisco Bay, House B39, early PM, can't remember what time. Got the waiting cab, stopped at the red light. Address I'm sure of, but it's not just right. Мәликә, топ модель по-детски бәйгесендә син подиумда йөргәндә ничектер абынып та киттең, әле мин куркып та куйдым, егыла күрмәсе ярый инде дип. Шулай авыр булды менә йөрүе. Мин обынганымны сизмичә дә калдым. Инде подиумда йөрергә кыенрак, чөнки онда сиңа күп кеше карап тора, камералар төшереп тора, аркаңны да тотарга кирәк, мотор итеп йөрергә дә кирәк. Инде кыенрак шул. Мин онда җиңмәсәм дә, минем бик зур опыт булды ул. Мәликәне бик яраттылар, жюри әгъзалары бик югары бәя бирделәр. Ул инде җиңүче кыздан калышты. Шул сәбәпле генә исемез тавышлар әз булганга күрә генә калышты. Булай җиңүче кыз белән Мәликәнең аның бер тигез булды балалары. Әлбәттә, без бик сөенәбез Мәликәнең уңышларына. Безнең Мәликәбез бик күп дугалар белән намаз тәртипләрен өйрәнде. Безнең иң шатланганыбыз менә шул. Балаларны тәрбияләргә әби бабайлар ярдәм итәргә тиешләр. Чөнки күп гаиләләр мәхрүм бу бәхеттән, бу шатлыктан дигәндәй. Без үзебезне бик бәхетле хис итәбез балаларыбызга ярдәм итә алганга. Нәрсә җитә әти, әни булуга? Балаларыбызны саклыйк. Сау булыгыз.